Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizin de tanıştırıp turabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Soğuş kahramanı Tajdinov'ның nesil davamçıları. Мне рассказали про моего прадедушку, бабушка с дедушкой в 2018 году. Когда мы делали первый конкурс по нему, мы отправили его в Москву, там уже я по этому конкурсу занял первое место. Свердловскийдан опера жырчысы Илдар Рахимов. Татарстанны сагынам, Татарстанның табигатын, менталитетini сагынам, татар телен. Уфада Вагиз Шайхетдинов күргәзмәсе ачылды. Әгәр дә мин бер көндә шушы остаханәгә килмәсәм, үземне ничектер тоям, ниндидер эшләмәгән кебек. Кәрим Тинчурин исемендәге театрда Арча районы талантлары. Еп-еш тавык, еп-еш әтәш. Алсагыз алданмасыз. Юн бәягенә бирем. Ах, явызга Үзбәкстанда татар һөнәрчеләре. Татар орнаментлары, башка бизәкләрне өйрәнгәндә, татар халык тарихын үзеннән үзен чыкыр өйрәнә башлыйсың. Нәсә дигән хаситә, яка чылбыры, изу. Синяв халкулыгы, портсигар капкачы, Дан ордені. Бүйік Ватан сугышы ветеранының язмышын ачыклау бүгенге буынның хөрмәте һәм рәхмәте. Сугышы турындагы мәгълүмат кайсы архивларда сакланган һәм аның туганнарын ничек эзләп табулары хакында алдагы язмада сөйләрбез. Бүйек Ватан сугышы каһарманы Яхьядин Тажидинов тормыш тарихын ачыклау аның туганнары йортында сакланган бер фотосурәттән башланып китә. Маленькая фотография, которая хранилась долгие годы в семье, и которую мне показал, что вот это мой дядя родной, который погиб в Великой Отечественной войне. Каһарман турында мәгълүматны үзлегеннән эзләү бернинди нәтиҗәгә дә китерми, чөнки Яхьядин исеме билгесез сәбәпләр аркасында Яковка үзгәртелгән икән. Тик 2013 елда гына туганны турында берничә факт ачыклана. В школу номер 52 позвонил командир поискового отряда Алексей Ковалев и сообщил, что год назад, 5 мая 2012 года, была найдена братская могила, в которой были захоронены два снайпера-пограничника. 1943 елда Яхьядин Ленинград янында барган каты бәрелешләрдә катнаша. Шул җиргә якын Романда аның кабере табылган була. Кабердәге капкачына ике сугышчының исемнәре язылган, портсигар да моңа дәлил булып тора. Пригласили нас на торжественное открытие мемориальной доски на мемориале Синявинские высоты. Кырынкүлдә Кызыл Йолдыз ордены кавалеры Яхьядин Тажидиновның исеме һәркемгә дә таныш. Ул укыган мәктәп бинасында истәлек тактасы урнаштырылган. Шулай ук авылдашлары тарафыннан сугышчының йорты урнашкан урамга каһарман Тажидинов исеме бирелгән. Вот с этой фотографии все началось в нашей семье. Тажидиновлар гаиләсендә ата-бабалары турындагы истәлекне саклау иң мөһиме. Мне рассказали про этого моего прадедушку, бабушка с дедушкой в 2018 году. Когда мы делали первый конкурс по нему, мы отправили его в Москву, там уже я по этому конкурсу занял первое место. Яшьтәшләре буш вакытларын компьютерда уйнауга сарыф итсә, Наил тарихны өйрәнү белән мәшгуль. Ул әбисе белән бабасының тормышы турында бертөкләп мәгълүмат җыя һәм хәрби патриотик конкурсларда катнаша. Я, конечно, хочу развиваться дальше по этому проекту. Мы уже отправляли этот проект 3 раза и в Москву, и в Питер, и на конкурс в Артек. Я там прошел тоже в Артек. Так, я искал информацию о нем. Вот от бабушки узнал. Бабушка там тоже от родственников его партнера, так сказать, который вместе с ним воевал. Каһарманнар батырлыгын онытмыйча, бу тарихны киләчәк буынга тапшыру безнең төп бурычыбыз булып тора. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтыкиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Совет заманнарында бийек шәхесебез Нияз Даутов җанатарлары Свердловский опера театрына бөтен илдән килә торган булганнар. Татарстанның бийек артистын Урал төбәгендә бик яратып тыңлаганнар. Берничә ел элек Свердловский опера һәм балет театрына Татарстан Республикасының халык артисты, опера башкаручысы номинациясында Алтын битлек Россия милли театры премиясе лауреаты Илһам Валиев чыгышларына тамашачылар күпләп йөри башлады. Соңгы 2 елда афишаларда тагын бер татар җырчысы Илдар Рахимов исеме дә барлыкка килде. Аның белән безнең хәбәрчеләребез очрашты.
татар башкаручыларының Урал сандугачы Ачык төбәгара фестиваль конкурсында махсус чакырылган кунак буларак Илдар Рахимовның чыгышы күпләргә ошады. Айрушаның татар телендә башкарылган җырын хисләнеп тыңладылар. – 2021 елдан Илдар Радик улы Рахимов Урал операсы солисты. Тумышы белән Башкортстан Республикасының Алмалы авылыннан булган егет Уфаның сәнгать училищесын һәм Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясын тәмамлый. Бүген ул Екатеринбург труппасының байтак спектакльләрендә тенор партиясын башкара. Театр бик ошый, әлбәттә. Чөнки монда күп репертуар. Эш бик күп. Татарстанны сагынам. Татарстанның табигатен, менталитетын сагынам. Татар телен, чөнки монда в основном урысча сөйләшәләр бит. Туган якларын сагынам. Возможность булса, кайтып йөрим туган якка, туган йортка. Ләкин монда минем тоже татар дусларым килә башлады. Ватаннарын сагынучы татарлар өчен Екатеринбург шәһәрендә Татарстан Республикасының даими вәкиллеге эшли. Илдар Рахимовны бирдә гел көтеп алып, җылы кабул итәләр. Хайдар Гилфанов даими вәкиллекнең җитәкчесе генә түгел, ул әле Татарстан Республикасының атказанган артисты да. Илдар Рахимов белән аны уртак хатирәләр бәйли. Татар авылында үткәргән бала чагы, музыкаль белемсез вокаль бүлегенә укырга керү алу мизгелләре, сәхнәгә чыгу хыялын тормышка ашыру өчен күп санлы репетицияләр. Минем әти-әни сәнгать кешеләре түгел. Ләкин минем әнкәйнең бик матур моңлы тавышы иде. Әти үзе өйрәнеп гармонда уйный. Бернинди бәйрәмдә әтинең уйнаусыз үтми. Беренче танышуым татар иҗаты белән һәм моң белән булды минем Илһам Шакиров белән. Хайдар Бегичев. Хайдар Бегичев ничектер миңа якынрак, чөнки ул классик җырчы да, ретро җырларында, халык җырларында башкара. Ничектер аның тавышы, тембры минем өчен якынрак. Хәзерге мәлдә менә минем өчен премьер булып тора Илһам Валиев. Мин уйламый торган идем, без коллегалар булырбыз дип, бер театрда эшләрбез дип. Аллага шөкер, килеп тора. Үзенең киңәшләрен биреп тора миңа. Илдар Рахимовка 31 яшь. 2017 елда ул Казан шәһәрендә узган Рашид Вахапов исемендәге халыкара фестивальдә 2нче дәрәҗә, 2019 елда Рөстәм Яхин исемендәге 5нче халыкара бәйгесендә 1нче дәрәҗә лауреат исеменә лаек була. Тиздән Илдар Евгений Онегин спектаклендә Ленский ролен башкарачак. Бигрәк тә җырчылар арасында, егетләр арасында яңа кешеләр, яшьләр барлыкка килү, ул безнең татар тормышына, башкорт тормышына бик зур йогынты ясар дип уйлыйбыз. Һәм шулай ук Урал татарларының да нидер бер йөзек кашы булыр алга таба дип ышанып каласы килә. Чөнки Урал татарларында җырчылар бик күп түгел, бигрәк тә ирләр арасында һәм үзенең шушы таланты белән ул безгә ярдәм итер. Алга таба да без татар сәнгатен, башкорт сәнгатен үстерербез шушы җирлектә дип ышанып каласы килә. Уңышлар телибез. Сәләтле җырчы яраткан ир һәм әти булган Илдар Рахимовның хыяллары тормышка ашсын. Бу теләкләргә Татарстан Республикасының Свердловск өлкәсендәге даими вәкиллеге дә кушыла. Исаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Уфада Вагиз Шәйхетдинов күргәзмәсе ачылды. Әгәр дә мин бер көндә шушы остаханәгә килмәсәм, үземне ничектер тоям, ниндидер эшләмәгән кебек. Кәрим Тинчурин исемендәге театрда Арча районы талантлары. Еп-еш тавык, еп-еш әтәш. Алсагыз алданмасыз. Юн бәягенә бирем. Ах, явызга тагын. Үзбәкстанда татар һөнәрчеләре. Татар орнаментлары, башка бизәкләрне өйрәнгәндә, татар халык тарихын үзеннән-үзе чыкыр өйрәнә башлыйсың. Нәсә дигән хаситә,
Яка Челбары, Изу. Уфа шәһәрендә яшәп иҗат итүче рәссам Вагыз Шәйхетдиновның әсәрләре төрле буяулар белән язылган кызыклы китапка охшар. Оста үз картиналарында йөрәгендә иҗат дәрте уяткан, авыр да, гүзәл дә эшкә тәргән, күңел түрендә изге тойгылар уяткан сәбәпләр хакында буяулар теле белән сөйли. Башкортстан рәссамнар берлегенең кеше күргәзмә залында аның шәхси күргәзмәсе ачылды. 40-тан артык картинасын урнаштырган анда талант иясе. Вагыз Гайнелгыйлем улы белән урындагы хәбәрчебез очрашып, рәссам белән якыннан танышты. Башкортстанның атказанган рәссамы Вагыз Шәйхетдиновның һәр яңа әсәре берсеннән-берсе аерыла һәм үзенә җәлеп итә. Башкаларны кабатламый. Автор дөньяны ничек күрә, шулай сурәтли. Әгәр дә мин бер көндә шушы остаханәгә килмәсәм, үземне ничектер тоям, ниндидер эшне эшләмәгән кебек. Вагыз Гайнелгыйлем улы Бүздәк районының гүзәл табигатьле Кәпәй Кыбау авылыннан. Әтисе Гайнелгыйлем ага белән әнисе Суфия апа балаларына күркәм тәрбия бирә. Төрле сәләтләрен үстерүгә дә мөмкинлекләр тудыра. Вагыз мәктәп елларында ук рәсем төшерү белән мавыга. Шуңа күрә ике дә уйлап тормый Башкортстан дәүләт педагогия институтының сынлы сәнгать графика факультетына укырга керә. Һәм сайлаган юлы туры була. 40 елдан артык иҗат гомерендә популяр рәссамга әйләнә. Рәсем иҗаты минем өчен яшәү, минем бөтен эшем шул. Чөнки вакытында бар иде кайсы юлдан китәргә, укытучы булып китәргә була иде, аспирантурага направлениелар биргәннәр иде. Ниядер рәссам буласы килгәч, bütün көчне шуңа салдым. Төрле шәһәрләрдә 10-дән артык шәхси күргәзмәсен оештыра Вагыз әфәнде. Инде күмәк чараларда күпме тапкыр катнашканын үзе дә хәтерләми хәзер. Әлеге көннәрдә Башкортстан рәссамнар берлегенең кече залында узучы шәхси күргәзмәсе дә авторның иҗатка һәм гомумән тормышка гашыйк булуын күрсәтә. Ачыр алдыннан бик тә дулкынланасың. Үзеңә ышанмыйсың. Теге ответственность була инде урысча әйткәндә. Шунсы иң кыены. Булай эшләр күп, барсында күрсәтәсе килә. Менә мин белмим, хатын-кыз ничектер, матур күлмәкләре булса барсында бергә киялмәйсең бит. Шуның кебек монда да bütün эшләрне дә күрсәтеп булмый. Әмма ләкин тырыштым инде теге залда күрсәтергә соңгы вакыттарак эшләгән эшләрне. Күргәзмә шунысы белән аерыла да инде ул. Или эшләгән эшләр бер-икесе керә инде аның, әлбәттә, ансыз булмый. Чөнки ул эшләр белән сине беләләр. Һәм яңа эшләрне шулай күрсәтәсең рәссам буларак. Вагыз хәзер күп еллар буена эшләгәч, аның дәрәҗәсе зур. Ул күп эшләрне акыллы итеп, матур итеп эшләргә белә. Авылдашлары рәссамның иҗатын һәр даим күзәтеп тора. Пейзаж, портрет кына түгел, монументаль эшләнмәләр өлкәсендә дә үз исеме булган Вагыз Шәйхетдинов белән горурлана. Вагыз абыйның һәр эшендә туган якка, авылга һәм аның халкына карата мәхәббәт тыйла диялар. Бу күргәзмәдә беренче тапкыр безнең әтиебезнең портреты эленгән. Бу портретларда рәссам безнең әтине дә, әнинең дә эчке кичерешләрен, эчке хисләрен чагылдыра алган. Һәм авыл җирендә төшергән. Күргәзмә куя башлаганчы мин аның остаханасында булып күргәзмәләрен күреп бетәм дигән кебек инде. Хәзер ничәнче күргәзмә икәнен дә белеп бетермим. Безнең авылдагы эшләрен күреп куанабыз. Һәм гомумән горурланабыз без авылдашыбыз белән. Авторның картиналары барысы да чагу буяулар белән язылган. Төсләр балкышында аларда сынландырылган геройлар һәм әйберләрнең төрле хәлен күргәндә яшәешебез хакында уйланасың. Рәссам менә шулай беренче карашка гади генә тоелган әйберләр һәм тормыш күренешләрен сурәтләгәндә җиребезнең, илебезнең көнкүреше һәм рухи торышы, кешелеклелек, яхшылык һәм изгелек хакында сөйли. Гади авыл кешеләрен, туган як күренешләрен сурәтләгән картиналарыннан илаһи нур, бәхет бөркелә кебек. Бәхет бит ул ничек кайсы яктан карыйсың? Кайбер кеше ничектер синнән дә яхшырак яшәгән кебек, әмма ләкин үзен бәхетсез итеп тоя. Мин үземне бәхетле итеп тоям. Уфадан Гөлшат Сафина, Татарлар. Кәрим Тинчурин исемдәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Арча районы талантлары үз һөнәрләрен, иҗатларын күрсәтте. Биредә бу көнне интерактив майданчыклар да эшләде. Анда Арча һөнәрчеләренең эшләрен күрергә, кырлай турында мәгълүмат алырга, әдәби майданда Арча районында туып үскән шагыйрьләр, язучыларның иҗаты белән танышырга мөмкин иде.
Тулырак киләсе сюжетта. Кәрим Тинчурин театрына кергәндә үк Орша бизәкләре халык уен кораллары ансамбле каршы ала. Алар күп кенә конкурслар лауреатлары. Ә инде ишекне ачып эшкә үтсәк, Орша базарына тап булабыз. Куян яламыя. Ничә сумга бирәсез? 16-га сатамны сезгә 15-ка бирәм инде, 15 сумга. Әйбәт микән куян. Канат сатам, апа җаным, канат сатам. Бик әйбәт. Канат белән тавык. Аның белән тамак туймый. Менә моның тавыгын алырга кирәк. Ул бит әтәч белән бергә. Бу тамаша Татарстанның мәдәни башкаласын ачыклау өчен оештырылган. Әлеге конкурс быел республикада беренче тапкыр уздырыла. Моңарчы жюри әгъзалары Чирмешән, Алексеевск, Кама тамагы, Нурлат, Аксубай, Яңа Чишмә, Сарман районнарының чыгышын карап өлгергән иде. Һәр район үзенчә матур, һәрберсе үзенчә шаккатырга тырыша инде. Үзенең нинди милли байлыгы бар, шул байлыкларны безгә инде сәхнәдә, менә шулай театраль рәвештә, матур итеп күргәзмә рәвешендә үзләренең тарихларын күрсәтәләр. Кайда нинди музейлар эшләгән без күрәбез. Тарих белән ничек кызыксынганнарын күрәбез. Быел бит безнең мәдәният елы, гореф-гадәтләр төрле халыкның. Менә безнең бит Татарстаныбыз шундый зур дөнья дип әйтик инде, безнең Татарстанда бик күп халыклар яши. Күрәсез инде тантана нинди бара. Инде бер бүген бугай 8нче район карыйбыз, барсы 44. Алар әле ноябрьгә шулай бара бу программалар. Әлбәттә бу бик зур эш, димәк ки, мондый программаларны күптән чыгарга кирәк иде инде. Конкурста жюри әгъзаларына Габдулла Тукайның мәдрәсәдә дигән шундый күренешен күрсәттек, Таз малай турында бара. Бу коллектив минем иске Ашыт авыл мәдәният йортында эшләп килә, балалар коллективы, Сайра халык театрының балалар коллективы инде. Менә шушындый бәйрәмдә катнашуыбызга бик зур бәхетлебез. Орша һөнәрчелектә дә сынатмый. Ә бит заманында нәкъ менә әлеге районда данлыклы орша читекләре ясыйлар иде. Бу көнне тамашада югалып барган һөнәрләрне дә, бүгенге эшләрне дә күрсәттеләр. Бу хәзер сакланмаган, бу инде музейда гына дип әйтсәң дә була. Күргәзмәдә генә инде хәзер капчык сугып ясаганнар, капчыклар сугыкканнар. Монша иниләренә, сәкеләренә җәймәләр ясап. Хәзер инде андый капчыклар, шыпта капчыклары юк инде. Моншаладан эшләнелә була. Биләр бабайлар элек яшәгән, нәрсә белән эшләгәннәр. Без менә шул шыптаны ясап, клубта Шура авылының клубында саклыйбыз. Основной шагал шул читән уру. Забор итү основной башта материал җыйла кирәк инде. Талагаш ишекләү агач, эрәңгә агач, иштерле агач. Менә стойкалар кирәк, потом үрәтергән шыбыклар кирәк. Орша районында төрле музейлар да шактый. Кушлавычта Тукай йорты, Кырлайда әдәби мемориаль комплекс бар. Шулай ук Әлифбага багышланган музей да монда урнашкан. Аны төзүчеләр Сәләй Вагыйзов белән Рәмзия Вәлитова үз вакытында Оршада педагогия училищесында белем бирә. Орша районы иҗади шәхесләре белән дә дан тота. Ул бит мәдәниятлы як. Эрелектән шулай булган, чөнки аның тамырлары миңа калса Биләр, Болгар шәһәрләренә килеп тоташа. Безнең Орша ягына Болгар шәһәрләрен туздырганнан соң зиялылар килеп урнаша. Һәм шул зиялылар каны Орша ягына таралган дип саныйм мин. Оршаны бит инде безнең ул бит инде данлы Казан арты. Бүгенге көндә язучыларның Мәккәсе. Менә безнең Оршадан чыккан халкыбыз белән, халкыбыз укый торган 100гә якын язучыбыз гына бар. Әле быел инде менә үзебезнең тарихыбызда беренче тапкыр дип әйтимме, Орша районы иң спорт белән шөгыльләнүче район буларак республикада шулай ук беренче урын алды. Икмәк җитештерү буенча беренче урында алдык. Бәрәңге җитештерү буенча без вообще инде ел сайын иң алгы рәтләрдә йөрибез. Һәр республикада җитештерелгән һәр 3 бәрәңгенең берсе Оршаныкы бүгенге көндә. Шулай дип әйтсәк менә. Шундый матур күрсәткечләр белән тырыш итеп, хезмәт итеп, матур итеп яшәп ятабыз. Кәрим Тинчурин театрының икенче катына менгәндә менә шундый чытырманлыклар каршы ала. Кинәт кенә Шүрәле килеп чыгар төсле. Һәм бу гаҗәп тә түгел. Шүрәле әсәренең авторы, бөек татар шагыйре Габдулла Тукай нәкъ менә Казан арты Орша ягында туып үсүе билгеле. Орша районында туып үскән халык җырчылары, язучылар, шагыйрьләр күп. Концертны бу районнан чыккан шагыйрә Сония Әхмәтҗанова сүзләре белән Орша ягы туган төбәгебез. Шул төбәкнең милли бизәгебез дип атаганнар.
Концерт туган туфрак, халкым минем, изең булып эшең калсын дигән 3 теманы берләштергән иде. Татарстанның мәдәни баш каласын ачыклау әле дәвам итә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Үзбәкстан һәр вакыт һөнәрчелеккә һәм кул эшләренә аерым мәхәббәте белән дан тоткан. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге агзалары да искәрмә түгел. Тарихи ватаннарыннан ерак яшәсәләр дә, алар татар гырыф-гадәтләрен, милли кәсепләрен саклап калуга үз өлешләрен кертә. Һәр атна сайын үзәк активистлары кул эшләнмәләре дәресләрен үткәрә. Безнең хәбәрчебез милли һөнәрчелегебез белән якыннанрак танышып кайтты. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге активистлары милли гырыф-гадәтләрне һәм традицион һөнәрләрне саклап калуга үз өлешләрен кертеп кенә калмыйча, алар белән башка кешеләрне дә таныштыралар. Биредә алар катнашучыларның чыгу, бәйләү күнекмәләрен арттыралар һәм хәтта бергәләп татар милли киемен дә тегәләр. Бүген безнең кул эшләнмә гөрхимездә татар орнаменты дигән теманы абарабыз. Шуның өчен менә бүген кызлар безнең киез итекләрне уже авалаганнар иде. Бүген шул орнаментны уларга шул киез итекләргә урнаталар. Татар орнаментлары, башка бизәкләрне өйрәнгәндә татар халык тарихын үзеннән-үзе чыкар өйрәнә башлыйсың. Ул бик кызык. Наса дигән хасита, яка чылбыры, изу, төрле алкалар, беләзекләр, калфаклары ничә төрле бар. Үткән айда Истакул дигән бәйгесендә, Казанда үткәрелгән бәйгесендә 6 кеше безнең шул катнашты. Бу дәресләрдә уларга татар милли киемнәре, мәдәнияте турында китаплар ярдәмгә килә. Аларның күбесе татар үзәгенә Татарстаннан килгән кунаклар тарафыннан бүләк ителгән. Беренче көннән үк мин шушы кул түгәрәк эшенә йөрим. Бик яратып йөрим, бик кызыктым. Чөнки безнең менә әле курчакларга матур итеп күлмәкләрдә тектек. Минем үземнең кул эшем менә хасита. Хасита аның янчыгы да бар, күрәсезме? Янчыкларына хәтле бөтенесен дә үзем эшләдем. Бу безнең татар мәдәниятен, сәнгать, бу бит сәнгать үзенә күрә. Сәнгатен дә саклап калырга әлбәттә ул өлеш кертә. Татар үзегендә уйыштырылган кул эше түгәрәгенә без бик теләп йөрибез. Түгәрәкне уйыштырулары өчен татар үзегенә бик рәкте Райхон Ханафиевнага бик зур рахмат. Үзәк оештырган барлык чараларда да алар үз эшләнмәләрен тәкъдим итәләр. Хәзер шибәр өстәбикәләр июнь аенда узачак Сабан туйда оештырылачак күргәзмәгә әзерләнәләр. Анда бу дәресләрдә ясалган иң матур һәм кызыклы эшләнмәләр тәкъдим ителәчәк. Сәриназ Кәримова, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы. Бүгенге шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата шиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге халкыбызга тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле, бердәм халык. Сау булыгыз.